Саумысыз милләттәшләр, без Төмән өлкәләрендә юлыбызны дәвам итәбез һәм бүген сезгә Пышнаш авылын күрсәтәбез. Пышнаш авылы аңлавыбызча зур һәм бай авылларның берсе. Әкрен генә хәзер сезгә аны шише сүтә күрсәтербез. Үзебез күргәннәрне. Дөресен әйткәндә, Пышнаш авылына без чакырылы идек. Авыл халкы өчен кичкенә генә бәйрәм бүген. Сәбәбе бу авылда торган кешеләрнең метрикаларына багышланган китап чыгу. Безне монда 5 куллап җылы каршы алдылар. Тик мондый табыннарны күргәч, метрикаларда, китапларда кичектереп торылды. Керү белән миңа да сүз бирергә булдылар. Гәрчә алай акыллы йөз белән йөрмәсәм дә, алдан ук Аллаһ рәхмәте яусын һәм Аллаһ субхана ва тааля һәрбер безгә дә Мәүлид айы булгач, Мәүлид айы булсын, Мәүлид көне булгач, Пәйгамбәребезнең Аллаһ Тәгалә кушканча һәм Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча, Пәйгамбәребезнең юлы буенча барырга насип булсын. Шуңа күрә бердәмлек теләп, сезгә шундый теләкләр белән килдек һәм шулай иншалла әйбәт кенә эшләп чыгарбыз дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт бик матур сүзләрегез өчен. Без Себер татарлары Казан телен беләбез, аңлыйбыз. Яшәүебезнең без тенведә генә утырабыз. Җырлыйбыз, уйныйбыз алар белән. Күпчелек тормышыбызны алар белән үткәрәбез. Сыйларга сыйың булмаса, сайрарга телең булсын дисәләр дә Себер татарларында, монда сыйлар да җитәрлек. Ризык өстәл сыгылырлык. Ярый әле Себер бавырсаклары күбрәк һавадан тора. Игътибар итсәгез, табынны Коръән укыганда гәҗиттә ашъяулыклар белән түгел, Себер бавырсаклары белән каплап куялар. Чарада кеше күп булу сәбәпле 2 төркем булып ашарга туры килә. Сый хөрмәт җитәрлек, Аллага шөкер. Бу кичкенә генә авылда ничек шул хәтле кеше җыелды дисәк, кайтучылар да күп икән. Үз тамырлары белән кызыксына шул кешеләр. Менә әсез әйтәс Тәңре, шулай безнең Себер татарлар борын-борыннан элек-электән безнең даже сохранились некоторые авылларда менә шул ырымлар бар. Шуннан соң Тәңриләр әзрәк кенә күренә инде. Ник дисәгез, безнеңке монда яшәгәннәр, борын-борыннан яшәгәннәр монда бит әйтәйек, дингә чаклы яшәгәннәр монда язычниклар булып. Шулай бит инде. Менә су анасы, мост иясе, өй иясе, юл иясе, менә шундай әзрәк инде шулар, әзрәк кенә күренә, шундай күренешләр бар. Менә безнеңке инде задачабыз дип әйтәйек, шулай имамларның, дини кешеләрнең халыкны дингә чакырырга, күрсәтергә аларга Коръән аша, сөннә аша, сөйкеле Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырган безгә сөннәләре буенча дөресрәк яшәргә, безгә аңлатырга, күрсәтергә, чакырырга дингә. Пышнаш уртасында яңа мәчет калыккан. Аның тирәсендә хәтта төзелеш эшләре дә тәмамланмаган әле. Мәчет бинасы гыйбадәт өчен генә хезмәт итмәве дә куандыра. Аның максаты авыл халкын берләштерү, җыю да, гыйлем дә учагы. Себер татарларының күңелләре ни өчен киң дипгән сорауга без инде менә шундый табигатьне күргәч җавабыбызны таптык та. Менә яшә дә инде шундый йортларда, шундый манзаралар, киңлекләргә, урманнарга карап. Күңелеңдә киң булмасын ди. Күңелләре киң кешеләрнең шул күңел төпләрендә моң җәелеп ята. Татарларга аны тартып чыгару авыр түгел.
Революцияга кадәр әле кайчак 1930 елларга чаклы метрикаларны мәчетләрдә имам хәзрәтләр алып бара. Туучылар, үлүчеләр, никахлашучыларны төрки. Ягъни бүгенге көн ЗАГС ролен үтиләр. Әлбәттә, ул кенәгәләр гарәп хәрефләре, иске яңа имлә белән язылу сәбәпле бу байлык озак еллар өйрәнелми тора. Бәлки өйрәнелер дә иде, ләкин Совет власты ул метрикаларны архивларга җиде йозак астына куя. Гүзәл Фәйзуллина белән Лилия Фәйзова ул архивларны өйрәнеп, халык өчен файдалы булсын дип тырышалар. Шуннан да онда менә никахларны гына карасак та, шундый бит стереотип бар. Әйме төрки халыкларда кызларны бик яшь кияүгә биргәннәр дип. Менә шушы дәфтәрләрне анализ ясаганда, бигрәк дөрес түгел дип әйтергә дә мөмкин. Чөнки Себердә яшәгән бухаралылар, Себер татарлары, мөселманнар, Шама белән әйткәндә бер 20 яшь тирәсе, 15-16 яшьлек кызларны кияүгә бирү фактлары теркәлмәгән. Анда иң яшьләре 17-18 яшьлек. Егет белән кызның арасындагы аерма да зур түгел дип әйтергә мөмкин. 1-2 яшь тирәсе. Кайбер очракта менә кызлар 1-2 яшькә зуррак, олырак та булырга мөмкин. Анализлар ясаганда икенче шундыйрак инде безнең башта калган стереотип. Өлкән яшьтәге егетләргә, ирләргә бигрәк яшь кызларны кияүгә бирү дигән, менә ондый фактлар да бик теркәлмәгән. Бер кулның бармаклары җитәрлек дәргә мөмкин. Менә шушы еллар сакланганнарны караганда 40 яшьле егеткә, иргә мәсәлән 20 яшьлек кызны кияүгә бирү бик сирәк очрый. Аерылу, талакның сәбәпләре дә язылган. Нинди сәбәп булырга тиеш? Ир белән хатынны аеру, иренең әмерен тыңламыйча башка дин кешеләренең өйләренә кунакка йөргән, керешкән дигән шундый сәбәп бар. Мәхәббәт юклыгына, кайбер очракта олуг мәхәббәт, зур мәхәббәт юклыгында, кайбер очракта из-за презрения дип тә без тәрҗемә иттек, менә шундыйрак сәбәпләр, төп сәбәпләр булып тора. Монда бит шундый кызык нәрсәләр үзләренең инде бабаларының, карт бабаларының әмма нинди тукымнан килүләре турында язылып килә. Шул ук мәсәлән бездә сартлар бар, әмма сибирский бухарцы диләр аларны. Шул мәсәлән шул нәрсә язылып чыккан, ясаклы татармалар, оброчный чувальщикмы, төрле шундый нәрсә. Оброчный чувальщикларны инде Казан татарларын шулай йөрткәннәр. Шул һәм булаймын әйткәндә, безнең бит Себердә күп түгел, безнең татар телендә сакланып калган тарихи чыганаклар күп түгел. Бу чыганак безнең татар кешесе белән язылып калган, әмма татар телендә. Һәм шул исемнәрне карасак, мәсәлән, шул рус чыганакларында инде ялгышрак язылган, әмма дөрес түгел. Шул ук татар чыганакларында матур итеп безнең татар телендә язылган, әмма Әлеге галимәләребез язган китап. Ул үзегез карагыз инде аның калынлыгын, әйме? Һәм менә монда метрикаларны, гарәп телендә кайчандыр язылган метрикаларны системалаштырып, ягъни анда һәрберсенең авыллар буйлап группалаштырып, менә мәсәлән, аларны таблица хәленә китереп, менә шундыйрак мәгълүматлар килеп чыга. Мәсәлән, Табол иязы Кымрау карьясында дәфен улынды. Ягъни Табол өлкәсе, ягъни районы Кымрау карья авылында дәфен улынды, ягъни күмелде инде, дәфен кылынды. Безнең хәзерге заман татарчасына күчерсәк, менә инде аның сәбәбе дә язылган. Тир зәхмәте илән вафат булды. 50 яшендә. Һәм инде аның июньнең 10 көнендә менә әйдәгез менә якына күренсә, ничегрәк язылган. Алар гарәп теленә ничек языл хәрефләре белән, алар рус хәрефләре белән менә июньнең гарәп теленә ничек язылган, шулайрак язырга тырышканнар. Бу бик зур һәм четрекле эш. Хәреф эше бит инде. Мәсәлән, миңа үземнең әби бабаларым ничек яшәгән, кайчан туган, кайчан
кемгә өйләнгән, кемнәр ул туйда шаһитлар булганын күрүе, минемчә, белүем миңа бик кызык булыр иде. Бу Рәшида апаның шәҗәрәсе. Пышнашта һәм якын тирә авылларда аны белмәгән, хөрмәт итмәгән кеше юктыр. Андыйлар турында авылның тоткасы диләр. Аллаһ Тәгалә безнең милләткә туган авылларына битараф булмаган кешеләр биргән. Менә Гүзәл белән Лилия фәнни яктан булса, Рәшида ханым оештыру ягын үз өстенә алган. Кирәк вакытта ул эштә ярдәм күрсәтәләр. Менә улым бөтен хезмәтемне кыла, ансын-монсын физический эшне. Булай өйдә үзем маломальскәле утымны ягып, көнемне күреп яшәп барып утырам. Авыл тормышы, шәһәрдә квартирада алып каратлар миңа күч дип. Без анда мин шәһәр тормышын яратмыйм. Авылда үскән, авылда эшләгән, авылда шулай фанилыктан киткәнгә кадәр кузгалыр хәлем юк дип отказ биргән. Себерчә икмәк, цай, якты сарай дисәк, шәй дигәннәре монда аеруча тәмле икән бит. Монда шәй минем ишкән юк. Чыгамы тәме белән? Ничек кенә әле? Менә сөт салып. Сөт белән бозас килми инде монда тәмле. Үләнне сөт салып итсәң дә әйбәт. Тубыл районында татар авыллары аеруча күп һәм иң мөһиме, алар бу авылларга кайдандыр килеп, кайчандыр күченгән халык түгел. Алар борынгыдан монда яшәгән, җирле халык, аборигеннар дип әйтсәк тә буладыр. Үз җиребез дип, без хуҗалар дип яшәүче кешеләр. Шуңа авылларның башлангыч тарихын өйрәнү җиңел эш түгел, тик барыбер бу эш кирәк эш. Инде дуслар, шулай тиз генә безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Бөтен авылны күрсәтеп бетерүе һәм аның менә бөтен яктан ачып бетерүе әлбәттә җиңел эшләрдән түгел, ләкин без тырыштык һәм үзебезнең эшебезне намуслы иттереп эшләдек дип саныйбыз. Ә инде бәясен сез үзегез куярсыз. Бу менә шул очрак монда килеп күрергә кирәк дигән сүз менә бу очракта туры килә. Чөнки Себер татарларының бөтен байлыгын, бөтен тирәнлеген, хәтта аеруча фольклорларын һәм гадәтләрен аңлау өчен монда берничә көн булып, һәм мондагы хисләр, мондагы атмосфера белән сугарылып, без инде юлыбызны дәвам итәбез. Әлегә киләсе очрашуларга кадәр милләттәшләр.